Cennetke timtralar, yeşillik, çilek-yemir, jır, dustlar, uyun külüş. Şiiriyat kişesi Ulpat yazışı Ravil Feyzullin'in Qozansu şiirin okudan başlandı. Onun uylanırga mecbur etken işteligi de simbolik məğnəsi de var. Bu uçraşu Qozansu boyundağı milli kitapxanada uza. Bir de ötkərlə turgan türlü kişiler bigərək də tatar tilinə bizə bağışlaganlar mənə bik qədərli. Ham şuna görə əgər də yaxşı əsər yanğırı ikən, ol bizə tağından maturayıb ham içki məğnəsi kişiyə. Şairler uramı deb atalışı bu kişi әле яңа формат. Kitapxanaga өлкән әдипләр дә, каләм тибрәтүче яшьләр дә килгән. Монда алар бер-берсенең иҗатына күзәтү ясый, илһам алалар. Гадәттә ошай кабул ителгән яшьләр өлкәннәр белән бик аралашмый дип өлкәннәр ачуланалар. Яшьләр безнең бик аралашмыйлар дип. Бүген мен шундый формат, ниндидер бер рухи чисарыну дип кабул итәм моны, инде рухи җылылыкка, яктылыкка ирешү дип. Төрле буыннарның очрашып, киләчәктә татар шигъриятен ничек алып барга дигән сораулар туганда, менә шундый очрашулар миңа калса бик кирәк. Сөю, тарих, милләт, шигырьләр төрле темага языла һәм укыла. Әсәрләр, жанрлар төрле булса да, безне туган телне һәм милләт язмышы берләштерә ди монда килүчеләр. Klassiklардан башлап, Toqaylardan, Derdimendlerden, Sağayt Rəmiyevlərdən, Babişlərdən, Toqtaşlardan, Tufanlardan başlap, bugünkü yaşlarga kadar bizning izgi maqsadını, izgi yolunu bilgiləudə. Кичәне алып баручы Йылдыз Миңнуллина бу чараны иҗади дегустациягә тиңләй. Рухи азык шигырьне дә татып карарга кирәк ди ул. Бүгенге татар шигърияте ул нәрсәдән гыйбарәт, шул хакта сөйләшү һәм тыңлап карау рәвешендә. Шәй дегустациясы шикелле, мәсәлән. Бәлки ул ниндидер тәҗрибә уртаклашу булыр. Һәрхәлдә моның шушындый бер очрашу форматында гына калуын теләмим. Ул devam etsin idi, әмма ниндидер башка кызыклырак форматларда. Син минем бердән Әлеге кичә милли китапханәнең исеме җисеменә туры килүен дәлилләп торасыман. Монда аһәңле чыгышлар, мәгънәле һәм уйланырга мәҗбүр булган шигырьләр яңгырый. Яшьләр өчен дә, уллар өчен дә кызыклы булган әлеге кичәне киләчәктә даими рәвештә үткәрергә ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.